Бүгін язның бірінші күні. Һәм традиция бойынша бұл күнні біз Татарстан Республикасы президенті Рөстәм Миңнехановны туған күні белән котлыйбыз. Ул актив, позитив, республика халкына һәр вакыт ачык. Шушы көннәрдә генә ул ил губернаторларының рейтингын җитәкләде. Рейтингның иң мөһим күрсәткечләренең берсе кешеләрнең хакимияткә ышанычын бәяләү, профессионаллык, килеп туган хәлгә тиз һәм төгәл алыну. Рөстәм Миңнехановны күп тапкырлар раслады. Республика пандемиядан икътисадта аз югалтулар белән чыкты. Узган ел Тайсыр зүленең 100 еллыгын лаеклы билгеләп узды. Президент еш кына зур федераль проектларда да инициатор булып тора. Россия дәүләт советының төзелеш, коммуналь хуҗалыгы һәм архитектура комиссиясын җитәкли. Аның башлангычы белән парк һәм скверларны төзекләндерү гомум ил проектына әйләнде. Ул эш буенча чит илләргә дә еш йөри, актив, хоккей һәм автоспорт белән мавыган. Безнең Татарстан дәүләт телерадио компаниясе коллективы да ихлас күңелдән котлауларга кушыла.